Гаиләдәге буыннар шылбырыда дәүләтнең киләчәге дә балаларга барып тоташа. Демографик проблеманы шишу өчен дәүләт тә елдан-ел яңа программалар тәкъдим итә. Әмма гаиләләрдә балалар саны кими бара. Бу вазгыятьне дин ничек аңлата? Рөстәм хәзрәт Хәйруллин вәгазен тыңлыйк. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرمة الجماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Еш кешеләр сорый, хәзрәт, бу дөньяны ни сәбәптән Аллаһ Тәгалә бар кылган? Ин беренчедән Аллаһ Тәгалә безне сыный һәм тикшерә, кем җәннәткә, кем тамукка керер дип. Һәм шунда иң зур әҗр савапны бирә торган гамәл ул гаилә кору. Гаиләдә чөнки төрле хәл булырга мөмкин. Кайдыр сабыр итәсең, кайдыр ачуланасың, балалар да аннар бар була. Һәм шул изгелек аркасында иншалла җәннәтле булырга мөмкин без. Ләкин гаилә ул сынауда, хөрмәтле ханымнар, сез дә ирегез кайтырга тиеш дип иң матур күркәм киемнәрен киеп, аларны каршы алыгыз. Чөнки ул сезнең ирегез. Хөрмәтле ирләр, Расулыбыз саллаллаху алейһи әйтә, басып, торып, хатыныгыз янына килеп, хатыныгызга да булышыгыз. Һәм шунда Расулыбыз саллаллаху алейһи нәрсә ди? Ират ди. Ул урамда, эштә арый, өйдә ул рәхәт таба. Хатын-кыз ди, Аллаһ Тәгалә менә шулай итеп яраткан, хатын-кыз өйдә арый. Урамга чыккач, берәр кинога, театрга баргач, ул рәхәт таба. Аның җаны ял итә ди. Шуны хөрмәтле ирләр, шуңа күрә аны да онытмагыз. Берәр көнне хатыныгызны алып театрларга барып кайтыгыз. Мәчеткә килегез, бергә берәр җиргә, урманга барып кайтыгыз, бергә булыгыз. Шунда Алла бирсә, гаиләләрдә әдәбе дә, тәртибе дә, бәхете дә булыр. Һәр вакыт Алладан сорагыз, я Раббым, бергә картаеп, бергә оныкларын күреп, бәхетле булып яшәргә насыйп итсен. Аллаһ дуаларны кабул итүче, бер-берегезне гафу итегез. Һәм хөрмәтле ирләр, тагын бер сүзем бар. Аллаһ Тәгалә Хава анабызны, Адәм алейһиссалам хатынны кабыргадан яраткан. Ул кәкре, аны туры әйтеп булмый. Менә хатыныбыз нинди, аның хылкы нинди, ул шундый ук булып кала. Шуңа күрә аны үзгәртергә тырышмагыз. Анарга ярдәмчән булышчан булыгыз.